Sizni kilip düşü yıllar bilen şen koңгылдан кутлыйбыз. Түбән Кама халыклар дуслыгы йортында Фәрит Мөхәммәтшинны төрле телләрдә сәламлиләр. Хәзер биредә 23 иҗтимагый һәм милли мәдәни оешма эшләп килә. Bu Үзбеклар безнең. Фәрит Мөхәммәтшинны биредә алып барылган эшчәнлек һәм шартлар белән таныштырдылар. Ел саен халыклар дуслыгы йортында 200дән артык чара уздырыла. Аларга 40 мең кеше килгән. Ярты гасырлык тарихы булган бинага ремонт һәм яңартылган актлар залы һәм бүлмәләр кирәк. Мы уже с Минихановым работаем на этой теме, пока в этом году не было возможности. Оставь пока на следующий год. Здание бар, территории бар. Здание возжитный, достраивать. Шәһәрдәге яшь тамашачылар театрда моңа кадәр шундый проблемалар белән очрашкан иде. Бер ел эчендә элекке Җәлил кинотеатры бинасын яңартканнар. Хәзер ул театрга тапшырылган, биредә барысын да үзгәрттеләр. Истәлеккә бина исемен калдырганнар. Бүген кунакларга репертуарларыннан үзекләр күрсәттеләр. Наталья Денисова труппада 13 ел. Бу вакыт эчендә аңа төрле биналарда эшләргә туры килә. Хәзер үз иҗат йортлары бар. Будем радовать зрителей. Без тамашачыларны яңа спектакльләр, федераль проектлар белән сөендерәчәкбез һәм һәр вакыт ачык йөз белән каршы алачакбыз. И ждем всегда с распростертыми объятиями. Это непередаваемые эмоции. Мы столько мучились, столько ждали, когда уже нам выделят это здание. Бу бинаны ничә еллар көттек, шатлыгымны әйтеп бетерә алмыйм. Без моңа бик куандык, нинди генә шартларда эшләмәдек. Ниһаять үз бинабыз бар. Фәрит Мөхәммәтшин бу шәһәр өчен генә түгел, республика күләмендәге вакыйга дип билгеләп үтте. Театрның киләчәге зур булуына ышана ул. Хөкүмәтебез ярдәме белән федераль үзәктән килгән акчаларга үзебезнең мөмкинлекләрне кушып, матур иттереп менә шушындый бина гөрләп тора торган иттереп ясалган. Без тәбриклибез, республика җитәкчелеге исеменнән президентыбыз бик ярдәм итте. Быел Татарстанда мәдәният илкүләм проекты буенча Чаллыда мастеровые драма театры төзелде, Алабугада һәм Яшел Үзәндә мәдәни үзәкләр ачылды һәм Түбән Камада яшь тамашачылар театры биналы булды. Һәрбер объект ул бина гына түгел. Бу объектларда чаралар булырга тиеш, кешеләр булырга тиеш. Һәм без бүген сөйләштек, нәрсә ул хаят, нәрсә ул тормыш. Вот безнең иҗатыбызның тормышта һәр вакыт хаят булырга тиеш. Иң яхшы әйтик номерларны, иң яхшы театрларны без шушы сәхнәдә күрсәтербез дип уйлыйбыз. Киләчәктә инде бу безнең шәһәребезнең бер мәдәни үзәге булып, мәдәни йолдызы булып, киләчәктә балаларыбызның тәрбиясендә, шәһәребезнең тәрбиясендә бик зур урын алыр дип торамыз. Беренче тамаша Түбән Камалылар өчен 22 гыйнварда куелачак. Нәниләргә Апошның тылсымлы төшләре әкиятен күрсәтергә җыеналар. Түбән Камадан Гөлнара Миңнеханова, Александр Лихачев, Яңа гасыр каналы.